Тапшыруның алдагы кутлау сәламен без Зур Чиркли авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Куликова Наилә Исмаил кызына юллыйбыз. Бүген 25 июль көнне ул үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Шамил Хәнәфиевич, кызы Галия, улы Рамил, кияве Рамил, килене Әлфия, оныклары Али, Сулейман, Динара, кайнанасы Захирә, кодалары Рауил һәм Наҗия, кодагысы Рушания улы Аббас һәм барча туганнары да котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез 55 ел элек Зур Чиркли авылында якты дөньяга аваз салган. Узган гомеренең һәр елы, айы, көне дә аның истәлек итеп, матур җыр сыман узды дияргә кирәк. 25 ел элек әткәебез белән гаиләләрен корып бәхет дәрьясында бергә гизәргә дип, алар бер-берсенә вәгъдәләр бирештеләр. Башлап гүзәл чәчкәләре, кызлары Галия туып, аларны бәхетле итте. 5 елдан соң көтеп алынган нәсел дәвамчылары, уллары Рамил, аеруча зур шатлык һәм сөенеч китерде. Хезмәт юлы әниебезнең аяк кием тегү фабрикасында, колхозда, тирмәндә узды. Бар гомерен гаиләсенә багышлаган якыныбыз, уңган куллы хуҗабикә дә, җылы йөрәкле әни дә, ярата һәм яраттыра белгән хатын да, йомшак җанлы кардәш һәм дус да, хәзер инде иң ягымлы әбекәй дә була алды. Яраткан хатыным, кадерле киленем, газиз әнкәебез, сөекле әбекәебез, хөрмәтле кодагыебыз. Рөхсәт ит сине гүзәл бәйрәмең белән котлап иң изге теләкләребезне җиткерергә. Син бу дөньяга килүең белән бар җиһанны шатландыргансыңдыр. Чын мәгънәсендә олы хәрефтән лаеклы шәхес булып матур гомер кичерәсең. Якыныбыз, сиңа безнең рәхмәтләребез әйтеп бетергесез. Бу матур туган көнеңдә түбән генә башыбызны иеп, әле ярый син бар дөньяда дип әйтә алабыз. Якыннарның иң якыны, кадерле кешебезнең. Әйтәсебез килә бүген иң җылыларын сүзнең. Матур бәйрәм, туган көнең, каршылыйсың син аны. Аяз булсын күңел күгең, якты бәйрәмең таңы. Олы хөрмәткә күмәбез, рәхмәтләр бары укып, гомерләрнең тәхетенә утыр әле син узып. Бәхеткәең ашып торсын, аксын саулык чишмәсе. Синдәй гүзәл кеше бүген язмагандыр күрәсе. Хөрмәтле Наилә Исмаиловна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Kalsın eyle, bugün canım sina 55. Kılgan eşin, yaşayışın eşin, durmuş kuya sina 2-5. 2-5'in ele küpte tügel, yaşarga da ele yaşarga. Sinde bulgan akıl fəhm bilən, örnek bulur üçün yaşarga. İki bişin indi ezdə tügel, Turı qarab dünya yüzüne. Bu dünyanın in görkem yoqların, Jıya aldın canım üzüne. Dünya matur canım, dünya güzel, Sindey yakınlarım bulğanığa. Yaşay bildin direk bulup bizge, Tuğan itip qarab tuğanığa.
Тормыш юлларында сиңа бәхет кенә булсын ич. Озын гомер телим сиңа җаным, тагын бер кат тулсын 55. Ике бишең әле күптә түгел, яшәргә дә яшәргә. Синдә булган акыл фәһем белән үрнәк булыр өчен яшьләргә. Синдә булган акыл фәһем белән үрнәк булыр өчен яшьләргә. Ике бишең әле күпкә түгел, яшәргә дә яшәргә. Синдә булган акыл фәһем белән үрнәк булыр өчен яшьләргә. Синдә булган акыл фәһем белән үрнәк булыр өчен яшьләргә. Узак яшә җаным